Biz 75 yıl boyu инде тыныч илләрдә яшибез. Biz kimlerге borçlusun? Әлбәттә инде Бөек Ватан сугышы кырларында башын салып калдырганнарга, туган илләргә исән имин әйләнеп кайта алган бик аз санда гына калган сугыш ветераннарына без борçлыбыз. Һәм сабыйлыктан балалыкка да кире алмыйча өлкәннәр белән бергә иген кырларында, завод-фабрикаларда станок янына баскан балаларга мәңгелек рәхмәтлебез. Алар инде хәзер ничә буын узды. Шушы малай кызлар үзләрдә чал чәчле әби-бабайлар булдылар. Алар безнең арабызда, безнең сәнгатебез, безнең җырларыбыз, безнең экраннарда әйткән сүзләребез алар өчен булсын иде. Чиксез рәхмәтләребез, хөрмәтебез сизелеп торсын иде аларга. Без аларга һәр вакытта ярдәм итә алсак иде. Әлбәттә инде кайтмый калганнарга дугада яшик. Менә монда Рөстәм Яхинның «Йөрәкләрдән мәңге китмәс инде» дигән җырыннан берничә юллар хәтергә килә. Йөрәкләрдән мәңге китмәс инде утлы еллар, поход юллары. Туган якка кире кайтмадылар илнең күпме егет кызлары. Яп-яшь килеш алар мәхрүм калды бу тормышның барлык назыннан. Бакчаларда һәйкәл күкрәгенә исемнәре язып куелган. Шал аналар көтә юлга карап. Алар һаман өмет үзмәгән. Авыл сайын, һәрбер авыл сайын кайтмый калды ничә йөзләгән. Менә шул кайтмый калганнарга мәңгелек рәхмәтле булып, бүгенге тормышның кадерен белеп, шушы дөнья истенә төшкән афәтләрдән сакланып, өйләребездә калып, үзебезне саклап, якыннарыбызны саклап, без әлбәттә инде әле алдагы якты көннәргә дә баралсак иде. Җиңү көннәрен бергә каршыласак иде. Иң терәп үзебезнең ветераннарыбызга чәчкәләребезне, хөрмәтебезне һәм аларга булган зур ихтирамыбызны күрсәтә алсак иде.